Эфирда хәбәрләр программасы исәнмесез, студияда мин Адилә Бирханова. Кышка кирер алдыннан һәркем үз территориясендә чисталык тәртип урнаштыру өчен тырыша. Бердәм эшләгәндә генә шимбә мәләре өчен хезмәт бәйрәменә үрелә. 20 сентябрьдә зәйлеләр дә гомум республика өмәсенә кушылдылар. Күмәк тырышлык белән шәһәр урамнарын, паркларны җыештырдылар. Кулларына тырма, себерке тотып, төрле идарә хезмәткәрләре шәһәр урамнарын җыештырырга чыкты. Бердәм башкарганда гына күмәк эш хезмәт бәйрәменә үрелә. Мәгариф идарәсе ел саен Нефтчылар проспектындагы билгеләнгән территорияны тәртипкә китерә. Ленин урамын шәһәр советы һәм башкарма комитет хезмәткәрләре җыештыра. Җыелган көзге яфракларны шул арада капчыкларга тутырып куялар. Барысы да зәебез чиста булсын өчен тырыша. Сегодня всем исполкомам города, района, совета вышли на субботник, чтобы сделать наш город чище и подготовиться к зиме. Билгеле булганча, экологик чистарту 2 айлыгы сентябрь башыннан старт алды. Аның кысаларында атнага 2 тапкыр шәршәмбе һәм җомга көннәрендә һәр хезмәт коллективы үзләренә билгеләнгән территорияләрен чүп-чардан корыган үлән һәм куелган яфраклардан чистарталар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Зәйдә беренче тапкыр мөселман хатын-кызлары форумы узды. Ул якташыбыз дин галиме табиб Таҗетдин Ялчыгыл мирасын барлауга багышланды. Форум кысаларында абыстайлар Ялчыгыл истәлекләре сакланучы Имәнле баш Кушелга югары мәлім авылларында булдылар. Очрашу хакында тулырак киләсе сюжетта. Дин галиме табиб Таҗетдин Ялчыгылның тарихи истәлекләрен бүгендә барлыйлар. Шундый максат белән Зәйдә мөселман хатын-кызлары форумы оештырылды. Абыстайлар Кушелга авылында билгеле тарихи урын Хәзрәт чишмәсендә булдылар. Авыл имамы Сөләйман хәзрәт Гарипов әтисе Мөхәммәд Хади имам язып калдырган истәлекләр белән таныштырды. Әлбәттә инде хезмәтләре бик күп. Ул турыда әйткән бетерлек түгел. Бүгенге көндә дә Ялчыгыл хәзрәтләре шулай авыл халкына ярдәмнәрен ташламыйлар. Хаманда ярдәм итеп торалар. Ялчыгыл нәселенең 5нче буын дәвамчысы Разилә Җиһаншина бабалары мирасын өйрәнүдәге соңгы яңалыклар белән уртаклашты. Шушы арада гына менә табылды статья төрекләр дә өйрәнеп ята икән аның иҗатын. Аның тел байлыгы көчле булган. Тел байлыгына менә күпме кеше диссертация яклады хәзер. Искитмәле кызлар ачып карасаң, ул нене Рисалә Газизә әсәрен тулы Коръән кызлар. Менә яшәү рәвешен бөтенесен шунда аңлаткан. Искитмәле сүзләре, канатлы сүзләре бик күп. Таҗетдин Ялчыгыл тормышы районыбызның 3 авылы белән бәйле. Ул 14 ел мәлемдә яшәгән, Имәнле башта вафат булган, ә аның балалары Кушелгада гыйлемләшкән. Аеруча дәвамчылары Фәхретдин белән Фәйзулла хәзрәтләрнең халыкны гыйлемле итүдә зур тырышлык куюлары мәгълүм. 95 яшьлек Иклима әби бүгенге көндә Фәйзулла хәзрәт нигезендә салынган йортта гомер кичерә. Биемем әйтеп калдырды, моңылчыз диде, мин дуга кылдым диде, хәзер син дуга кыл диде. Таҗетдин, Баһауddin, Фәхретдин, Фәйзулла бабайларга 33 ел мин дуга кылам. Ялчыгыл мирасын өйрәнүгә багышланган форум югары мәлем авылы мәдәният йортында дәвам итте. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Узган шимбәдә олысы кешесе Татарстан кроссы 2024 спортчы арасында катнашты. Стадионның йөгереш юллары 2000-нән артык зәйлене үзенә берләштерде. Бу көнне иң мөһиме җиңү түгел, ә сәламәт яшәү рәвеше өчен катнашу булды. Узган ялларда Зәйлеләр энергия стадионында Татарстан кроссы спортчы арасында катнашты. Узышлар быел 6 категориядә узды. Иң беренче булып мәктәп укучыларына старт бирелде. Укучылардан соң студентлар, оешма учреждение хезмәт коллективлары йөгерде. Спортчыларны район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Легкая атлетика является одним из приоритетных видов спорта в нашем городе. Все больше наших жителей приобщается к этому виду. Это очень доступный и очень легкий вид спорта. Поэтому сегодня я вам желаю всем легкого старта, попутного ветра, удачного финиша. Иң җитез йөгерешчеләргә кубоклар, мактау грамоталары тапшырылды. Стадионда чын мәгънәсендә бәйрәм рухы булды. Кечкенәләр белән бергә өлкәннәр дә йөгерештән читтә калмады. Любовь Санникова Татарстан кроссы чарасында ел сайын катнаша. Теләге финишка беренче килү. Все с таким удовольствием, с хорошим настроением, полные надежды
что мы все-таки хотя бы добежим до финиша. Шул рәвешле Зәйдә спорт бәйрәме узды. Авыл мәктәпләрендә укучылар да республика күләм спорт акциясенә кушылды. Беркем дә сәламәт яшәү рәвешеннән читтә калмаска тырышты. Адилә Бурханова, Юлия Касамарова, Зәй хәбәрләре. Җылы якларда гына үсә торган виноград безнең җирлектә дә үз культурага әйләнде хәзер. Иске Зәй бистәсендә яшәүче Рәшит Йосыповның бакчасында бу җимешнең нинди генә төре юк. 17 ел мавыгуы дәвамында ул виноградның 20 сортын үстерүгә ирешә. Хәвәскәр бакчачы безгә дә виноград үстерү тәҗрибәсе, яхшы уңыш алу серләре турында сөйләде. Рәшит Йосыповның зур булмаган бакчасында буш урын юк. 6 суты җирдә ул 20 төр виноград үстерә. 17 ел элек 8 төптән башланган мавыгу хәзер ел саен мул уңышы белән сөендерә. Башта 8 төп утырткан идем. Дуслар бирделәр дә монда бакчага әйтәм. Шуңа хәтле бәрәңге кирәк түлмия. Утыртып куям да гына үссен виноград. Аның эше бик күп икән ул виноградның. Тора күбрәк булды. Нары үзем ботаклардан үстердем тагын күп итеп. Виноград үсентеләре безнең якларда кышны яхшы чыгалар. Соңгы вакытта гына май аенда була торган кыраулар зыян китерә ди бакчачы. Кышка бу виноградның 90% киселә. Запас белән икешәрче калдырам. И шуларны нары каплап куям. Агроволокно белән урым. Аннары төрле материал белән каплап куям өстеннән. Виноград үстерү мәшәкатьле ялкаулар эше түгел ди Рәшит Йосыпов. Бу өлкәдә белемен арттырып, көньяк җимешен үрчетү технологияләре белән таныша, аларны тукландыра. Кыш көне дә эше туктамый, яңа үсентеләр әзерли. Ел саен ниндидер тәҗрибәләр ясап, уңышны арттыру үстендә эшли. Үткән елларны астагына үсәдер. Быел өстәдә үстердем виноград. 2 сорт монда. Монсы кызылы русский ранний и карасы бер дустан алып кайттым. Ботаклар. Тәҗрибәле бакчачының быел утырткан яңа үсентеләре дә көздә инде җимешләре белән сөендерә. Моны быел утырттым яз көне. Май аенда 12-ме, 15-ме майларда суыклар үткәч. Аннары вот беренче урожай бу сигнальный урожай дип атала. Бу кадәр виноград уңышыннан компот, кайнатма, шәраб ясыйлар, йөзем итеп тә киптерәләр. Үз бакчаңда үскән сусыл, тәмле исле виноградны кибеттән сатып ала торганы белән чагыштырып булмый шул. Ә көз җиткәч уңышны күрү хезмәтеңнең бушка китмәвен тою ди ул. Адилә Бурханова, Юлия Касамарова, Зәй хәбәрләре. 1 сентябрьдән газета-журналларга 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу башланды. Новый Зәй һәм Зәй фокларына почта аша язылу бәясе 992 сум 76 тиен. Редакциядән килеп алу шарты белән язылганда газетаның бәясе 600 сумны тәшкил итә. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.